Müslim rayonda bu şara 10 майданчыкта узды. Укытучылар һәм укучылар рус теленнән диктант язды. Диктант язучылар акцияга грамотлы болу модада девизы астында кушылды. Что дает тотальный диктант? Во-первых, наверное, проверка своих знаний, своей грамотности. И вообще в последнее время быть грамотным, это модно. И поэтому проверить, насколько ты грамотен, наверное, это очень важно. Тоталь диктант грамоталыкны үстерү максатынан үткәрелә. Бүгенге көндә кешеләр арасында грамоталык бик аксый. Без инде мондый диктантлар үткәргәнгә шатланабыз гына. Һәм аны киңрәк планда бүтән кешеләр дә язсын дигән теләктә калабыз. Müslim гимназиясында тоталь диктантны быел 4-нче тапкыр яздылар. Бу көнне 13 укытучы һәм 18 укучы белемнәрен сынады. Район үзәгендәге 3 мәктәптә һәм Әмәкәй, Төйгелде, Яңавылсы, Күбәк, Татбүләр, Михайловка, Олы Чакмак мәктәпләрендә диктантны барлыгы 407 кеше укытучылар, укучылар, әтияниләр язды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Müslim телевидениесе.